Сагышлы да моңсулы вакытлардан күбрәк барыбер дә менә шушы җырлар алып чыкты инде. Җырлар, шул эстрада, сәхнә алып чыкты. Аннан соң бер күпме теге 100% дип әйтә алмыйм инде мин дингә килүдә булыша дәгалар уку, аннан соң мәчеткә барып белгәннәрен уку, менә намазлар уку. Иң беренче таяныш шул. Туганнар тормышта нык кирәк әйбер. Бүген дуслар күп булырга мөмкин. Дуслар, танышлар, тегесе монсы, зур абзыйлар, әйме. Берсе дә туганнар кебек түгел. Бүген бар, иртәгә юк. Тормыш хәзер катлаулы. Хәзер кеше барыбер дә үз ягын карый. Шулай кирәктер дә инде, гаеп дип әйтүем түгел. Юкка гына әйтелмәгән диндә дә туганлык җепләрен изү, аралашмау иң зур гынахларның берсе. Аралашып яшәү иң зур байлыкларның берсе.